Кеше гөмре тыгыз бер йомгак. Барлык юллар шунда уралган. Сүтә генә беләсең кемгә нинди язмыш юралган. Моннан 40 ел элек Әмир авылына Зиганшин Хафиз абый белән Һәдия апа нигезенә килен төшә. Аларның 6нчы балалары, уллары Илдус үзенә парконат итеп югары Кәминкә авылыннан Нурсинәне алып кайта. Нурсинә апа кайнанасы белән 9 ел матур гына гомер кичереп калалар. Шуннан соң нигез саклап, кайтканны каршы алып, китүчеләрне мотор итеп, шатланып узатып торалар. Бу йортта бер кайчан да кеше изелми. Барыгызны да тәбрик итәм менә шушы гаилә елы белән. Ул бит инде шундый гаилә һәрберебезгә дә кагыла. Ул булмасын парлы, булмасын парсыз барыбер аның гаиләсе бар, әтисе булган, балалары, туганнары бар, бер гаилә булып яшәү, ул үзе зур бәхет ул. Без инде Илдус белән классташлар, гадуклар, бергә 10 ел укыдык. Аннан соң армиядә хезмәт итеп кайтып, Нурсинә белән таныштылар алар, тормыш кырып ибәрделәр. Үрнә гаилә алар хәзер, ярдәмчел. Алардан карышмаска тырышып инде без дә өйләнештек. Безнең дә ел 40 ел була. Гомерләрне җилләр куа исә дә исә. Без җилләргә бирешмәбез, Аллаһ бирсә. Гомерләрне җилләр куа исә дә исә. Без җилләргә бирешмәбез, Аллаһ бирсә. Менің әниләре урынына калган апалары Вәсилә белән Мәдинә апа. Вәсилә апа киләлмәде инде ул, Мәдинә апа монда. Мәдинә апа сәхнәгә чакырый әле сине. Аллаһ Тәгаләгә насип итеп 50 еллыгызга терелеп исән сау кайтырга насип булсын. Тырасаң да чалче чеңене саяпа парта ялваны диесең киләминем мешул жол чәчләреңнең һәр берсенә башым иясем. Сізге барыңызға да исәнлек саулык, балалар рәхәте күреп яшәргә язсын. Һәм безнең организациянең кичкенә генә бүлек. Кайтып керәсең, өстәл чәй самавыр койлап тора, самавыр деген бар чәйнек. Өстәлдә майы куйган, балы куйган, вареньесі куйган. Bir чашка içmeyecek gitsen, как будто вачуларына кирип булага, анар утурам да чаминде. Сол исәнлек саулык сезгә. Ходай күпме берген шул гомерне яшәргә, исәнлек саулык белән. Biz tilibез sizgә саулык, сәламәтлек, калган гомерегезгә җиткәнче, кайгы хәсрәт үткәннәрдә калсын, бәхетегез сезне озата барсын, Аллаһ биргән гомер биткәнче. Рәхмәт бик динле, игелекле гаилә, менә Зиганшиннарның нәселе шундый төбе шундый. Безнең әти барында шулай әтиләр бит инде, нәрсәләр яңалар бар алда, сөйбез бит инде. Менә почталарда аш булды әле. Или почталарда аш була диләр бит инде. Менә ул кергән ашалардан ничә тапкыр була торгандыр. Менә ул ягында карарга кирәк бит. Аларны булдыралар. Менә мәрхүмнәр икәнлегендә искә алалар. Алар белән дуа кылынды менә. Рәхмәт асын да беләләр. Сезгә исәнлек саулык, тыныч тормыш, тыныч картлык, кадерле әни, кадерле әби, кадерле бабай, кадерле әти булып, озак тинлектә, тигезлектә, парконатта яшәргә насип булсын. Әтиәне сезне котлыйбыз шул бәйрәмегез белән. Тагын 50 ел бергә торырга. Рәхмәт безне шулай яхшы итеп тәрбияләгән өчен, үрнәк булганыгыз өчен. Без сезне бик яратабыз. Бабай, әби, сезне бәйрәмегез белән котлыйбыз.
Самый главный исәнлек, саулык сезгә. Бәхет, шатлык, байда дашлыктагы. Тигез булыгыз. Иң мөһиме шул, исән сау сәламәт булыгыз. Без сезне бик яратабыз. Әбием, әбигәем, кояш кебек күңелем, сәламәтлек булсын Ходай, озын булсын гомерем. Әбием, әбигәем, кояш кебек күңелем, сәламәтлек булсын Ходай, озын булсын гомерем. Бик зур рәхмәт яусын сезгә, бәхетле балачак өчен. Бик зур рәхмәт сезгә шундай яхшы тәрбия биргәнегез өчен, бер кояда ташламаганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт яусын сезгә, бәйрәмегез белән сезне. Бүген монда бик күп матур теләкләр әйтелде. Һәм тагын әйтеләчәк. Һәр шул теләк Худайның амин дигән вакытта туры килсен. Барсы да кабул булсын. Бер-берегез белән озак еллар сау сәламәт булып, бер-берегезне хөрмәт итеп, мәхәббәттә балаларның, аныкларның мәхәббәтен тоеп, дус-туганнарның кадерен белеп, алар сезнең кадерегезне белеп, бергә булып, озак еллар тормышның рәхәтен генә күреп яшәргә ясын сезгә. Шушы гаилә белән тормышыбыз бәйләнгәнгә без чын күңелдән шатбыз. Беренчедән кызыбызны үземнең туган авылыма, үз урыныма дип әйтим инде, кайтара алуым белән бик шатмын. Һәм шушы гаиләдә үскән балаларның бер-берсенә булган мөнәсәбәтен күреп, шул кадәр нык матур итеп тәрбия биргәннәре өчен безнең кызыбызга менә дигән ир, оныкларыбызга менә дигән әти тәрбияләгәннәре өчен. Кайсы гына вакытта кайтсаң да, Иләсәбе әйтмешли, аларга кирип чәй эчмичә китү мөмкин түгел. Кайсы вакытта кайтсаң да, Кудагыйның аның ашы салган, тукмаш салам хәзер, ашамыйча чәй эчмичә китмисез. Шундый киң күңелле, берсенә-берсе терәк булып, бер-берсен сабыр гына тыңлап, аңлап яшәүчеләр бик сирәк. Туганнарга, җыелган кунакларга, безне кемнәр якын күреп килгәннәр, барыгызга да рәхмәт. Особенно Мәдинә апага, Мәүли апага, Ильяс абыйларга, Рәмиләгә. Монда санап бетереп булмый инде. Барыгызга да Алланың рәхмәте яусын. Барыгызга да рәхмәт. Бу йортка килен булып төшкәч, мине бик яхшы каршы алдылар. Койнада әйтмим инде мин, әни бик яхшы булды. Бик теге эшкәрәпте. Biz bir işkərəni bilməyik bu vaxtda. Taqmaşda kise bilməydik. Şol, ikəyə birgə irəndik. Rəhmət yoxsanlarga uğrunu cəmaqda bulsun. İstəlik, xatirələr, matur bağlar, matur tərbiyəli ınıqlar. Tuğanlar tuğan itib, matur itib yaşayıga ne jite. Oldagi ömrünüz də şulay maturuna ötsin.